Sabır tübündəgi sarı altınğa көңіл үмітләніп, ымсынып, күпме гомер инде артта қалған язмыш сынауына буйсынып. Сабыр канатларын сындырмадык, мең газапка диеп бер рәхәт. Яшәр өчен көч һәм куәт биргән бер рәхәтенә дә мең рәхмәт. Түгел, яз түгел, күңелдә әллә ни, күңелдә җил дауы арасат, җил булып китәрме шикелле янына, яраса, яраса, яраса. Түгел, боз түгел, күңелдә әллә ни, мең ямау салынған яралар. Күрелсәң буй җитмәс, йөгерсәң юл җитмәс. Аралар, аралар, аралар. Az түгел, күп дисәң күп түгел, без атлаган юллар арасы. Нишлисең түзмичә, өметләр өзмичә, барасы, барасы, барасы. Нишлисең түзмичә, өметләр өзмичә, барасы, барасы, барасы. Татарстанның атказанган артисты, иҗатташ дустым, танылган эстрада җырчысы Айгөл Бариева. Казанның артисты, безнең яраткан, хөрмәт иткән Закир Шахбан. Сәлам, Казан!